Кукмара районының Урал хуҗалыгында урып җыю эшләре гөрли. Бу басуда 147 гектарда 4 комбайн эшли. Бер көндә хуҗалыкта 100 гектар мәйданнан уртача 48 центнер уңыш җыела. Үткән елны бит безнең корылык булган белән, үткән елны бөтен җирлектә безнең 57 мең генә бавовка җыелган, 57 мең центнер гына. Бу инде үткән елны үтеп киттек, 35% җирне сугып тагын. Погодаларны уборканы алып бару өчен бик әйбәт погодный условия. Но җирдә дым бөтенләй бетте инде. Хәзер менә көзге чәчүне кайчан чәчә башларга дип планлаштырып торабыз инде. Рәсим Җәләев 23-нче ашлык җыю сезонына чыкты. Совет районында эшли башлаган тәҗрибәле комбайнчы бүген инде заманча комбайнда эшли. Техника бик уңайлы, климат контроле белән җиһазландырылган, хәтта музыка кабызырга да мөмкин. Кабинаның эче герметик һәм ул тузаннан саклый. Мондый шартларда эшләү үзе бер рәхәт. Җыйда монда булабыз. Тәңге ухытны ясыйбыз, чистартабыз, майлыйбыз. Бер кат карап чыкканнан соң шул 8ләрдә эшкә кирип китәбез. Көндәлек сугын йыйбыз 100 тонна. Норманы арттырып үтәп барабыз көндәлек. Техника иң җаваплы вакытта үзен сынатмасын өчен аны вакытында ремонтларга кирәк. Әгәр дә андый вакытлар булса, инженер-техник кырга килә, кыска вакыт эчендә диагностика үткәрелә һәм кирәк булганда ремонт ясала. Сначала будем сливать. Иң элек шушы канистрларга эшкәртелгән мойны солдырабыз. Мой фильтрларда олышначак. Алар комбайнның өскә өлешендә урнашкан. Аннан соң яңа май салабыз. Урып җыю компаниясе катлаулы һәм җаваплы процесс. Зур югалтулар булдырмас өчен эшне дөрес итеп оештырырга кирәк. 300 тонна ашлык кайта көненә, кызыска җитешкәнен кызыска кертеп барабыз. Кызыстан чыккан ашлыкны семенага, фуражга салабыз. Бүгенге көндә фураж салабыз арпадан. 2 смена эшлибез, 2 кызыйс туктамый, эшләребез җитәрлек. Басуларда эш көне төнгә кадәр яки иртәнге чык төшкәнчә кадәр дәвам итә. Хуҗалык җитәкчесе билгеләп үткәнчә, механизаторлар һәм аларның ярдәмчеләре куелган бурычларны бик яхшы үти. Адилә Шакирова, Руслан Мөбарак, Шамарат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.